Хөрмәтле милләттәшләр, шин күңелдән тәбриклим киләсе яңа еллар белән. Нык сәламәтлек, ызын бәхетле гомерләр, уңышлар, табышлар, тонышлар телим. Нинди кыйынчылыклар күрмәсә дә татар халкы татар булып калды. Безнең әби-бабайларыбыз Казахстанда яшәгән әби-бабайларыбыз әйтә торган иде. Урыс белән урыс бул, казак белән казак бул, бирақ та үзеңнең татар икәнен һич кашан онытма. Шулай яшик татар булып.